Исәнмесез, Майдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Бүген лайыклы хитта сезне зәңгәр телекраннар аша мин Диля Нигъмәтуллина сәламлыйм. Эстраданың кайнар яңалыклары турында да сезгә мин ирештерермен. Дуслар, лайыклы хитта катнашучы артистлар өчен Майдан ТВ сайтына кирип тавыш бирергә онытмагыз. Җиңүче исеме инде киләсе атнада билгеле булачак. Альбина Абрамова турында «Күңел күзе» исемле фильм төшерүләрен алдагы тапшыруларда коллегаларым сөйләгән иде. Әлеге фильм Халыкара мөселман киносы фестивалендә тамашачы мәхәббәте исеменә лаек булган. Фильм авторларын һәм төп героиня Альбинаны чын күңелдән котлыйбыз. Күлләрдә булмыйлар, шүлләрдә яшиләр матурлык таратып, назларга куенып, бәхеткә төренеп, сөюнең хисләрен таратып, сөюнең төплесен, иң назлы җылысын, парларга телимен барсын. Аккошлар сөюен, тугрылык булуын, саулыкның, бәхетнең барысын. Аккошлар парларын саклыйлар, ярларын бер-берсен кадерләп сөяләр. Алардан хис алып, сөюдән көч алып, парларда ярларын сөярләр. Сөюнең төплесен, иң назлы җылысын, парларга телимен барсын. Аккошлар сөюен, тугрылык булуын, саулыкның, бәхетнең барысын. Аккоштай пар булып, иң матур яр булып, җитегез тормышның үренә. Сокланып калырлык, үрнәкләр алырлык, пар булып гомернең түрендә. Сөюнең төплесен, иң назлы җылысын, парларга телимен барсын.
лайыклы хит кунагы эстраданың шибәр, талантлы җырчысы Рамилә Хайретдинова. Исәнмесез. Сәлам, Рамилә. Беренчедән, сине чын күңелдән үткән туган көнең белән котлыйм. Бик зур рәхмәт, Алланың рәхмәтләре яусын, матур котлаулар өчен. 35 яшьлек юбилееңне ничек үткәрдең, сөйләп кит әле. Туган көнемне үземнең якыннарым, ирем, апаларым, җизниләрем, күршеләрем, дусларым белән җылы, матур обстановкада үткәрдем. Бик яхшы. Рамил нинди сюрпризлар ясады? Син бу хакта беләдереңме? Минем туган көнемә Фирдус Тямаев килде. Кич буе ул минем юбилеемда чыгыш ясады. Әлбәттә, мин бу турыда белмәдем, уйламадым да. Білмәдім, мен шок халында қалдым. Супер. Син демек қанағат? Бик қанағат. Мен даже планлаштырғаннан да әйбәтрәк келіп шықты. Шәп болған болайса. Рәмилә, әмінә син ни үшін өз яшыңны яшырмыйсың? Чөнки миңа 35 яш биреп була. Шулай дип уйлыйсың, әйме? Шулай дип уйлыйм, Мен алай демес идем. Рәхмәт дилем. Синең өчен кичкенә генә блиц сораштыру әзерләдек. Сен әзерме? Әзер. Киттек алайса. Татар телендә иң яраткан сүзең? Алланың рәхмәтләре яусын. Үзеңне нәрсәдән башка күз алдына китерә алмыйсың? Ашаудан башка. Вау! Гүзәл Уразова яки Илсия Бадретдинова. Икесенең дә җырларын бик яратып тыңлыйм. Мин дә нәкъ шулай. Игезәгеңнең туган көне? 13 сентябрь. Әлбәттә. Рамил ул минем хыялым. Вау. Рәхмәт, Рамилә. Күңелле аралашу булды миңа калса, синең белән саубуллашабыз. Сау булыгыз.
Фазлыева әйтүенчә, кызлары Зифа Азат өчен аерым бер планета. Әти кешене кыз баласы белән күренми торган җепләр бәйле икән. Бу хакта ишеткәнем бар иде, әмма күз алдына китерү кыен иде ди Алсу. Фазлыевларның серле күзләреңне яратам җырына күчәбез. Biz sizni yaratamiz. Yazmışıma bir de Xuday seni Yaşlık soğumağından uzğanda Yaratığım kişi orta bara Mыңлы жырым таңда сузғанда Yazlar bulur gölde көңіліме Назың білән Мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сені көзлеріңді яраттым Yazlar bulur gölde көңіліме Назың білән Мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сені көзлеріңді яраттым İnlerimiz bulsun bizge terek Yollarımız bulsun gel ortak Жеміс ағашыбыз шәшек қоймас Тигізлікте ғұмыр біз бұлсақ Yazlar болып керек көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Серлі көзлеріңді яраттым Yazlar болып керек көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сені көзлеріңді яраттым Yazmışıma rəhmətliyim bugün Бәхет күтім келер күнде де Біздің сүйі мәңгі янып тұрсын Аяқтысы болып түнләді Yazlar болып кердің көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көздеріңе мен ғашықмын Сірлі көзлеріңді яраттым Yazlar болып кердің көңіліме Назың білән мені қараттым Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сірлі көзлеріңді яраттым Мұңсу көзлеріңе мен ғашықмын Сірлі көзлеріңді яраттым Лайыклы хит кунагы талантлы җырчы Арслана. Сәлам Арслана, ничек хәлләрең? Сәлам Диля, бик шатмын сине күрергә. Хәлләр Аллага шөкер, барысы да бик яхшы. Инстаграм битләрендә син язган сентябрь айының килүен бик куркып көтеп алам. Нигә, ни өчен әйт әле? Дулкынланып көтеп алам инде, чөнки кызым 4нче сыйныфка бара, бу инде башлангыч классларны тамамлый быел. Шуңа күрә инде бик күп мәшәкатьләр, түгәрәкләргә йөри башлыйбыз, расписаниены тупларга кирәк, шуңа күрә инде. Димәк, мәктәп аркасында. Мәктәп аркасында. Теләп барамы? Теләп бара, бик сагынып, класс җитәкчесен, дусларын, мәктәпне сагынып бара. Яхшы. Син кышка ничек әзерләнәсең? Гомумән син менә шундый төрле запаслар туплау гадәте бармы синдә? Диля яңа җырлар гына запаста.
Шуннан яратмыйсың помидорлар ябырга. Юк. Бик яратмыйм. Безнең әниебез инде ул яктан безгә булыша һәр вакытта да теге кирәк әйберләрне. Булай инде теге запаслар туплап нитеп кызган андый эш белән бик шөгыльләргә яратмыйм. Дөресен әйтәм инде. Яхшы, без инде синнән яңа җырлар гына көтәбез. Чөнки син тамашачыны һәр вакытта менә шулай ничектер яңаша башкарып шаккаттырасың. Рәхмәт. Менә ниндидер дә булса халык җырын заманчарак башкарырга теләмисеңме? Андый теләк бар, әмма ләкин халык җырлары бит инде мин аларны классик рәвештә башкара идем. Һәм инде монда инде бик теге дөрес итеп ана башкарырга кирәк, дөрес итеп яңа сулыш бирергә кирәк. Шуңа күрә әле уйлыйбыз. Кайсы җырны аларга ала бирсә, бәлки репертуардан да җырлар барлыкка килер. Яхшы, көтеп калабыз. Арслана, без сиңа кичкенә генә блиц сораштыру әзерләдек. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Яхшы иде. Яхшы киттек. Казан яки авыл? Казан, яшәргә Казан, әмма ләкин җәй көне авыл. Тиз генә. Көз яки яз? Яз. Яраткан композиторын? Наил Муртазин. Әлбәттә. Нинди сәләткә ия булырга теләр идең? Ой, нинди сәләткә. Тизрәк. Рәсем ясарга. Арслана ул Арсланы ул җырчы. Бик зур рәхмәт, Арслана, кызыклы әңгәмә өчен. Без синең белән сау булашабыз. Рәхмәт Дилә. Майданлылар, бик зур сәлам. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Ерак китсәң дә син, узын юллар үтсәң дә син, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Яңа дуслар очратсаң да, яңа ярлар яратсаң да, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Безнең юллар аерылса да, канатларым кайрылса да, син бит миңа, мин бит сиңа кирәк. Авыр сүзләр ишетсәм дә, еракларга син китсәң дә, син бит миңа, мин бит сиңа кирәк. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Дәртле яшьлек елларында, тыныч картлык чорларында, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Ерак китсәң дә син,
Бездә бүген кунакта яңа исем, сәхнәгә төпле адымнары белән атлап килүче башкаручы Кристина Хөсәенова. Сәлам, Кристина, ничек кәефләр? Сәлам Дилә, кәефләр әйбәт, Аллага шөкер, яшибез, иҗат итәбез, җырлыйбыз, яратабыз. Кристина, үзем белән якынрак таныштыр әле. Кайсы яклардан син, нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин татарча өйрәнәм генә әле, мөмкин булса, мин русча җавап бирер идем. Әлбәттә. Я из Кукмара, мама у меня татарка, папа русский, но в семье мы не говорили на татарском языке, и любовь к музыке и к языку татарскому мне привила Давани. Мы с ней вместе пели, и вот оттуда пошла именно любовь к музыке. Когда встал вопрос о поступлении, мама с папой хотели, чтобы я была экономистом. У меня большого желания не было, но я не могла сопротивляться и сказала: хорошо, я поступлю на экономиста, но вуз выберу я сама. В итоге поступила в университет культуры и искусств, и все 5 лет с завистью смотрела, как учатся артисты, и мне хотелось в их атмосферу попасть и учиться там. 5 лет я проучилась, еще 3 года в банке проработал. Искиткеч хатирәләр, үзем дә студент чакларына әйләнеп кайткан кебек булдым, рәхмәт сиңа. Сәхнәгә сине нинди юллар алып килде? Страстное желание петь, заниматься музыкой, любовь и шикарная команда музыкантов Салават Атабаева и Айгуль Хайри. Менә бит. Син күптән түгел кияүгә чыккансың икән. Ничек синең гаилә тормышлары сөйләп кит әле бераз? Моя любовь – это отдельная история. Мне все говорили: ты никогда не найдешь то, о чем мечтаешь. А я всегда верила, что такой человек обязательно найдется, и не торопилась. И вот он нашелся, я вышла замуж. Ты его нашла? Да, Ты я его встретила? нашла, я очень счастлива, поэтому никого не слушайте, верьте только в свои мечты, и все будет хорошо. Синең сөйләвеңне тыңлап, хәтта илһамланып китәсең. Бик зур рәхмәт сиңа бүлешкәнең өчен. Чынлап та шундый искиткеч тарих. Без сиңа кичкенә генә блиц сораштыру әзерләдек. Син әзерме җавап бирергә? Нет, но я постараюсь. Яхшы, киттек. Сәхнә яки гаилә? Семья и сцена, но если выбирать, то семью, конечно, на первое место. Фирдус Тимаев яки Элвин Грей? Ильсия Бадрдинова. Халкыңның иң яхшы ягы? Добрая, веселая, отзывчивая, терпеливая, ну и умная и скромная. Ирең бүләк иткән иң кадерле бүләк? Любовь и забота. Җыр, ул? Маленькая жизнь. Бик зур рәхмәт Кристина җавапларың өчен, килгәнең өчен. Сиңа зурдан зур уңышлар телибез. Рәхмәт чакырганыгыз өчен, сәламәт булыгыз. Мин җыяным бар истәлекләрне дә күңелдән, ерагым кебек шактый мизгелдән. Калсын әйдә җибәрмим бер дә үземнән, кадерле минутлар чыкмыйлар истән. Һәм кайчандыр мөһим булган беркемгә кирәкми. Аерыла юллар ни гаҗәп, кемдер әйтер сиңа башкача икәнен, әмма бит мине йөртә мәхәббәт. Кой дәрьялар мине, дулкыннар сине, шаштырыр безне. Бары йолдызларда югары, сорауга җавап табып, бер яшисә иде. Бергә юк кирәкми ул димә, мәхәббәтнең күгендә мәңгегә калам инде. Җавапсыз шәфкатьләр һәм вәгъдәләр бушлыгы, бу сага артымда дәшми калдыра. Шәлпәрәмә килде чит ятлар ташкыны, канатым җәендә бик
14 сентябрь көнне Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәмдүнә апа Тимергалиеваның арабыздан китүенә 1 ел булды. Хәмдүнә апаның елын үткәрдек. Бу турыда махсус бер кемгә дә алдан әйтмәдек, кычкырып йөри торган әйбер түгел. Укылган дугаларыбыз кабул булсын, Хәмдүнә апаның рухы шат булсын, дип сөйләде безгә Финарис Илегет. Жайның матур тіннәрімді шығам ауылы бойына. Урам толы матур қызылар ери тіңнәрі бойына. Ұнға сұларға қарин, сұлыға ұнарға қарин. Ұнға сұлыда матур қызылар қайсы янына барин. Ұнға сұларға қарин, сұлыға ұнарға қарин. Янарымда матур қызылар қайсы янына барин. Şeşek aldım kuluma, atlım berev kırına. Unga suluğa bir galanıp gittim birinin kırına. Unga sularga qarin, suluğa unlarga qarin. Unda suluda matur kızlar kaysı yanına barin. Жайның матур түннәрі, қызылар саны екіннәріні. Унда сұлыда біріні көрсе, ялғыз үтмейтіннәрі. Унға сұларға қарин, сұлыға ұнарға қарин. Унға сұлыда матур қызылар қайсы янына барин. Унға сұларға қарин, сұлыға ұнарға қарин. Янарымда матур қызылар қайсы янына барин. Янарымда матур қызылар қайсы янына барин. Unga sularga qarin, suluğa unlarga qarin. Unda suluda matur kızlar kaysı yanına barin. Unga sularga qarin, suluğa unlarga qarin. Unda suluda matur kızlar kaysı yanına barin. Yanarımda matur kızlar kaysı yanına barin. Yanarımda matur kızlar kaysı yanına barin. Миләүшә Рамазанова Казанның Константиновка бистәсендәге мәдәният йортында булачак спектакльгә әзерләнеп йөрүен әйтте. Әниләр һәм бәбиләр спектаклен куячакбыз. Ролем бик көчле, тик бүтән серләрен ачасым килми. Октябрь аенда үзегез килеп күрегез, диде Миләүшә. Шүкір итеп туймыйм Аллахыма, рәхмәт укыйм язган язмышка. Мәхәббәттән ләззәт алып яшим, матур төсләр кертеп тормышка. Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Әти, әни, булу шатлыгыннан
Гүзәл Идрисова элеккеге фотоларын күрсәтте. Чаллыдан килеп, туган авылы музейында эшли башлаган еллар, яңа дуслар, яңа коллектив, үзем яшь, тормышка чыкмаган, бик яратам бу коллективны, әле дә аралашабыз, диде Гүзәл Идрисова. Шулай гүзәл, элеккеге дуслар, вакыт белән сыналган дуслар. Әнкәйемнең ак күлмәген киеп узган идем көзге каршыннан. Шул чаган кәй үзе алга килеп үбеп алды минем башымнан. Балакаем нишкә билләреңә, минем күлмәгемне кимәсин. Авыр йөкләр салып иңнәреңә, аш язмыш сиңа бирмәсен. Таң алдыннан асып чиләкләрен, шишмәләргә әнкәй төшкәнсең. Ничек түзгән синең йөрәкләрең, төннәр буе безне көткәнсең. Балакаем нишкә билләреңә, минем күлмәгемне кимәсин. Авыр йөкләр салып иңнәреңә, аш язмыш сиңа бирмәсен. Юк, ташламыйм әнкәй күлмәгеңне. Торсын әле эленеп өйем түрендә. Син белеп тор безгә кирәгеңне, кирәгеңне безгә бүгендә. Әни, бу күлмәкне киеп карыйм әле. Балакаем нишкә билләреңә, минем күлмәгемне кимәсин. Авыр йөкләр салып иңнәреңә, аш язмыш сиңа бирмәсен. Салып иңнәреңә, аш язмыш сиңа бирмәсен. Әбием, киеп карыйм әле. Йөкләр салып иңнәреңә, аш язмыш сиңа бирмәсен.
Nail Esxamov turunda bir necha qiziqli fakt aytaymi? Nail Sholida yashaydi, ishmakar, parallel ravishda majlislar olib bora, jurlar yoza, psixologiya bilan qiziqsina. Oilada 11-bola. Subhanalloh. Bir nazlarda jıyğanğa öngey Nur berkele senin yüzünden Küpmeyken tün yo'qlamay o'tgan Günler enkey ömür gözünden Eni enkey, eni emenkeyim Gururlanıp qarayım ko'zingga Nishikgina otasam da seni Dik kelishani bizingga Singina bitenke yaradasın İplekkine noslap qadrlab Balalardan o'zing ulug'aygash Ko'rsang edi ko'p qadrlab Ani enkay, ani emenkayim G'ururlanib qarayim ko'zingga Nishikgina otasam da seni Dik kelishani bizingga Senin yüzlerine Jılılığın şitke qaralar Ey bir Allah'ım gaziz enkeyimni Qaygı sağışlardan aralar Eni enkey, eni emenkeyim Gururlanıp qarayım ko'zingga Nishikgina otasam da seni Dik kelishani bizingga Eni enkay, eni emenkayim Gururlanıp qarayim ko'zingga Nishikgina otasam da seni Dik kelishani bizingga Eni enkay, eniyim enkayim Milina Xayrullina жылыны, quyoshli kunlarini yarata. Sinoptiklar tezdan жылыта deb va'da aytadi. Bilar joyi qo'ysham bo'lar ekan. Bikta jayni uzaytasi kelabit. De o'zinani bo'lsa-da, zo'rlarcha fikrlovchi Milina Xayrullina. Bizda kutamiz ol. Bilar shu vaqin.
Дуслар, бүгенге тамам. Мин Диля Нигматуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Лайыклы хит катнашучылары өчен тавышларыгызны бирегез һәм иң мөһиме, Майдан каналы белән бергә булыгыз.